قد أفلح المؤمنون. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الله سبحانه وتعالى قرآن الكريم ده: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. Хакыйкатьтә ди, иман китереп, изгелек кылучыларга урыннары Фирдәүс җәннәтләре булачак. Алар анда үзгәреш теләмичә мәңгелек булырлар. Әл-Кәһф сүрәсе 107 һәм 108 аят. Әлбәттә, без Аллаһ субхана ва тааля итаат итеп, изгелек кылырга тырышабыз. Һәм әгәр дә без безгә менә шул бөтен ялварып алган нигъмәтләрне бирүчене яратсак, без безнең Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм артыннан барырга тиеш булабыз. Чөнки Аллаһ субхана ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Кул ин тухиббу, кул ин кунтум тухиббун Аллаһа фаттабиуни юхбибукумуллаһу ягфир лакум зунубакум валлаһу гафурур рахим." Әйт, Аллаһны яратсагыз, аяклар, куллар, күз нигъмәте, яшьлек, картлык, олылык, балаң бар, хатының бар. Менә шул бөтен нигъмәтләрне әле санап бетергесез. Уйлап карагыз, әле бу нигъмәтләр бездән китсә. Аллаһ субхану ва тааля безгә тулы комплектация белән шул ук бирде бу дөньяда. Эшләгез, итаат итегез. Кайбер чакларда безгә кеше бераз гына ярдәм итсә, бу кеше инде менә шул авыр чакта безгә ярдәм итү өчен, хәтта киңәш бирсә дә, файдалы киңәш булса, безнең өчен бу кеше инде иң яхшы кеше була. Ә монда Аллаһ субхану ва тааля биргән нигъмәт белән беркемне дә чагыштырып булмый. Соң аны яратмыйча булмый ич. Һәм менә әгәр дә яратсаң ди, Аллаһыны яратсагыз ди, минем артымнан ияреп барыгыз. Ягъни Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху артыннан ияреп барыгыз. Аллаһ сезне яратыр һәм гөнаһларыгызны гафу итер. Бит Аллаһ субхану ва тааля гафу итүче һәм рәхимле. Әл-Имран сүрәсе 31 аят. Ярый, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә ияреп бардык, тырыштык. Нәтиҗә нинди? Бу дөньяда килдем, эшкә эшләдем, зарплатаны алдым. Ә теге дөньяга карата, яисә менә Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу артыннан бардым, нәрсә була соң дигәч, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу әйтә: "Инни фаратукум алал хауди, ман марра алайя шариба ва ман шариба лам ялма абада." Кыямәт көн. Хәзер бераз эссе булды, алдың бераздан су эчеп алдың, кибеткә кереп сатып алдың, өйдә эчеп алдың, машинаңда су, өйдә су, эштә су бар. Фитнес залга да барсаң су бар, ә кыямәт көне барып чыккач алай булмый. Эссе. Эчәсе килә. Бик эчәсе килә. Әле бу дөньяда эчәсе килеп, әле менә хәзер сабыр итәм, ия кайткач эчермен дип йөрисең әле. Өметең бар. Әгәр дә өмет булмаса. Юк. Бүген дә эчмисең, иртәгә дә эчмисең, берсе көнгә дә эчмисең дисәләр, нишлисең? Ул суны көтү генә үлем дәрәҗәсендә, хәтта үлемнән дә авыррак булачак, бәлки. Һәм Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху әйтә, менә шул көнне ди, минем мин сезне ди хауд янында көтеп торырмын. Минем яныма килгәне аны эчер ди, ә эчкәне бүтән бер кайчан да сусамас ди. Менә нәрсә өчен, кардәшләрем. Бу дөньяда кәгазьләр булсынмы, биналар булсынмы, анда бәясез булачак. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху Безгә шундый матур хадисын аңлата. Ликулли набийин дa'ватун мустаҗаба. Һәрбер пәйгамбәрнең бер догасы, бер аерым догасы бар ие. Әгәр дә ул аны кылса, шундый хак бар ие. Аллаһ Тәгаләне кабул итә. Фата'аджжаля куллю набин дa'ватуху. Һәрбер наби, һәрбер пәйгамбәр үз догасын кылды инде. Алар дога кылдылар инде. Аларның догалары кабул булды инде. Ва инни ихтабату дa'вати шафаатан ли уммати яумал кыяма. Ә мин ди, карагыз. Ә мин ди, догамны үземнең кавымым өчен шәфәгать кылыр өчен кыямәт көненә хәтле калдырдым ди. Ул без, безне теге лично белми дә бит инде ул безне, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи Ләкин шундый дәрәҗәдә ярата. Нәрсә тели, шуны сорап Аллаһ бирәдер, менә шул догасын кабул ит, сораса. Дога кылса, менә шул доганы Аллаһ та кабул итәдер, нәрсә телисен. Ләкин безне яратып, шул догасын кыямәт көнгә хәтлек калдырды. Фәһия наиләтун иншаалла ман мата мин уммати ла юшрику биллаһи шәй'a. Һәм шул, кем минем өммәтемнән Аллаһка тиңдәш китермичә яшәгән икән, шул кардәшләрем шул шәфәгатькә лаеклы булачак. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә шулардан булырга насыйп әйләсә иде. Әлбәттә, хәзер кычкырабыз, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху тормышы, аның сөннәте. Әйдәгез, хадис алып, хадис буенча яшибез. Ялгышырга мөмкин. Кайбер темаларга, маудуаларга берничә хадис килә. Ничек аларны аңларга? Кем безгә моны аңлатып бирә? Кардәшләрем, галимнәр. Үзебез алып берәр хадис үзеңчә аңлап тырышып, хатага дучар мөмкин. Ул хата гына булса ярый, ул бит Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә карата ялган булырга мөмкин. Бу динне бозу мөмкин булырга, булырга мөмкин. Шуңа күрә хакыбыз юк бер хадис алып, менә шулай аңладым, менә шулай яшим дип. Үзеңчә аңлап, кешеләргә генә түгел, үзең дә аның белән эшли алмыйсың. Чөнки галимнәрсез аңлап булмый. Аның бит сәбәбе дә бар. Ул бит хадиснең сөртелгән масах, насах, мансух хадисләре бар. Эшли торган, юкка чыга торган канун буенча дип әйтәсем килә. Без бит белмибез, нинди сәбәп буенча. Бер вакытны шулай бер салих кеше мәчеткә кереп караса, берәү дәрес бирә, Коръәнне аңлата. Байда син Коръәнне аңлатасың, бу аятларның сәбәбен, төшүен сәбәбен беләсеңме? Тик әйтә, юк ди. Син үзең дә адаштың, башкаларны да адаштың, адаштырдың ди. Шуңа күрә бик сак булырга кирәк, кардәшләрем. Чөнки Аллаһ сакласын, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи әйтә, Ла яриданна алайя акваму арифухум ва ярифуни. Кыямәт көндә ди кубарып чыгырлар кешеләр, мине беләләр һәм мин аларны беләм ди. Алар бер-берсен беләләр. Thumma yuhalu bayni wa baynahum. Ләкин арабызда терәк барлыкка килер. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи һәм һәм шул кешеләр арасында терәк барлыкка килер ди. Һәм мин әйтермен ди, иннахум минни. Алар бит минем өммәтемнән дип әйтермен. Анарга җавап бирелер. Иннәкә ла тадри ма ахдәсу бәгъдәкә. Син алар синнән соң эшләгән турында белмисең ди. Шул вакытта Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху әйтер: "Фәакул сухкан сухкан лиман гайяра бәгъди." Китегез, китегез дип. Миннән соң үзгәрткәннәргә. Алла сакласын ул кешеләрдән булырга. Шуңа күрә, кардәшләрем, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәте иң беренче ул белем белән эшләү. Ул белем белән эшләү. Намазда булсынмы, гаиләң белән булсынмы? Сөннәтне үтим дип, ваҗибне боза алмыйбыз, хакыбыз юк. Бердәмлек ваҗиб мәсәлән. Кайбер мәсьәләләрдә ихтилаф галимнәренең бар. Шуңа күрә иң беренче кардәшләрем белем. Белем белән эшләү менә ул сөннәт. Һәм менә шуның белән без тырышабыз, Алла бирсә, белем алып, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи әйткәнне эшләп, эшләп, Аллаһ кушканны үтәп, харамнан тыелып. Һәм бер кагыйдә бар. Бу кагыйдә турында бер кайчан онытмаска кирәк. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху әйтә: "Ла ядхула ахадан амалухул җанна." Берегез дә берегез дә. Ул бит сахабәләргә моны әйтә, шулай бит? Иң беренче сахабәләргә әйтә, аннан соң безгә килә бит инде бу. Берегез дә үз гамәле белән җәннәткә керми. Менә бу дөньяда эшләдең, зарплата алдың. Ага. Кемдәдер күбрәк, кемдәдер азрак. Ләкин хакны аласың. Син бит эшләдең, тырыштың. Синең бәлки хезмәтең дә күбрәк зарплатага караганда. Ә монда юк. Күпме без тырышмыйк, җәннәт зарплатасына без җитә алмыйбыз. Бәябез җитми, әҗерләребез җитми. Шуңа күрә менә шул гамәлләрне кылып, кардәшләрем, без Аллаһының мәрхәмәтлегенә лаеклы булырга тырышабыз. Бу теге, ә, гамәл белән керми икән, кермим икән, әзрәк эшләргә кирәк дигән сүз түгел. Юк, киресенчә. Намазны үтисең, үтисең, Аллаһка шөкер. Уразаны тот, гаиләдә тырыш, монда тырыш, тегендә тырыш. Кайда Аллаһ субхана ва тааля изгелек кылырга фурсат бирә, файдаланып аны үтә. Чөнки бәлки менә шул изгелек аша җәннәткә керерсең, белмибез. Бәлки менә шул изгелек аша Аллаһының мәрхәмәтлеген алырсың. Белмибез. Шуңа күрә изгелектә ашыксак, алда баручылардан булырбыз. Аллаһ субхану ва тааля һәрберебезгә дә насыйп әйләсә иде. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху шәфәгатенә лаеклы булып, Аллаһының мәрхәмәтлегенә лаеклы булып, җәннәткә хисапсыз керергә. Һәрберебезгә дә. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت لا إله إلا الله العظيم الحليم.